Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Бердәм рәвештә 5-нче микрорайонда яшәүчеләр өмәгә чыктылар. Электр самокатлары куркыныч тудыра. Соңгы 3 ай эчендә 100дән артык бала зыян күргән. Саклык чараларын күрү мөһим. Татарстанда янгын чыгу куркынычы режимын озайттылар. Күңел җылысын кушып, волонтерлар хәрбиләр өчен 10 000 пар оек баш бәйләгәннәр. 4 аяклы дусларны кайгыртып, 9-нчы мәктәп укучылары хәрбиләрнең эт песиләре өчен азык җыя башлаганнар. Көзге өмәләр башланды. 5-нче микрорайонда яшәүчеләр вокзальны һәм Тукай урамындагы йортлар, шулай 13-нче балалар бакчасы тирәсендәге мәйданчыкны тәртипкә китерделәр. Берничә сәгать эчендә дистәләгән капчык коры яфрак белән тулды. Өмәчеләр вакытларын файдалы һәм күңелле үткәрделәр. Бу хакта алдагы материалда. Кулда тырма, яфрак өчен капчыклар, шәһәрдәшләр кирәк-ярак җиһазлар белән коралланып, үзләре яшәгән йорт тирәсен җыештырырга чыгалар. Төп максат кар төшкәнчегә кадәр шәһәр урамнарын корган яфраклардан чистарту. 5-нче микрорайонда яшәүчеләр өмәгә беренчеләрдән булып чыгалар. Күмәк эшкә 13-нче балалар бакчасы хезмәткәрләре дә кушыла. Капчыклар тегеп, алдан әзерләнгәннәр. В эту замечательную солнечную погоду Аралашабыз бер-беребезгә кем үз бакчасында нәрсә җыйган, инде яшелчәләр, тузлаган рецептлар белән уртаклашабыз. Вакытны күңелле һәм файдалы үткәрәбез. Түбән Камада көзге өмәләр башланды. Шәһәрдәшләр ишек алларын җыештыралар. Күмәк эшкә меңләгән шәһәр халкы, предприятие хезмәткәрләре дә кушылачак. Өмәләр октябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Алмаз Кашаев, Максим Лепин, НТР яңалыклары. Күңел җылысын кушып, Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм җыю пунктына 10 000 пар оек баш китергәннәр. Аларны оста кулы волонтерлар бәйләгәннәр. Бу әйберләр солдатларның аякларын гына түгел, җаннарын да җылытсын дигән теләктә шәһәрдәшләр. Озакламый посылкаларны алгы сызыкка җибәрәчәкләр. Салкын көннәр башлану белән егетләргә җылы киемнәр, пияле перчаткалар, жилетлар кирәк. Җеп белән ярдәм итәргә теләүчеләр булса, бик шат булыр идек, ди үзәк җитәкчесе Лариса Орлова. Материалларны бирегә алып килергә була. Соңгы 3 ай статистикасы буенча электр самокаттан егылып 100дән артык бала имгәнгән. Төп сәбәп кагыйдәләрне үтәмәү, ди дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре. Саклык чараларын күрү мөһим, артык югары тизлек белән йөрмәскә, башны, кулларны һәм аякларны саклый торган гади җайланмалар киергә, юл аркылы чыкканда транспорттан төшерергә киңәш итә инспекторлар. Бу кагыйдәләр велосипедчыларга да кагыла. Татарстанда тагын шторм кисәтүен озайттылар. Бу урманнарда янгын чыгу куркынычының югары булуы белән бәйле. Кайбер районнарда 4-нче класс булып саклана. Бу хакта гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Янгын куркынычы режимы 15 октябрьгә кадәр гамәлдә булачак. Бу чорда саклык чараларын күрү мөһим, ди белгечләр. Урман участокларында, торфлы сазлыкларда, шулай үләннәр кипкән урыннарда һәм агач асларында учак ягу һәм ачык уттан файдалану тыела. Кагыйдә бозучыларны штраф көтә. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8 917 90 73 077. Ширек сайын яңа хәйрия акциясе 9-нчы мәктәп укучылары фикеренчә, солдатлар белән бергә аларның 4 аяклы дусларына да ярдәм итәргә кирәк. Шуңа да махсус хәрби операция зонасындагы эт песиләргә азык җыя башлаганнар. Мондый тәкъдимне мәктәп күләмендә хуплаганнар. Һәр сыйныфтан 5 килограмм азык һәм әлбәттә солдатларга хатлар алып киләләр.
Уку йортына кіру урынында урнаштырылган тартма әкренләп тула. 9-нчы мәктәп укучылары солдатларның 4 аяклы дусларына азык җыялар. Эт песиләр дә ярдәмгә мохтаҗ ди кызлар һәм егетләр. Безнең балалар бу акциядә еш катнаша. Алар класс белән җыелышалар. Каждый класс 5 килограмм корм алып киләләр. Бу акция чирек саен үткәрелә, чирек саен исемнәре алыштырыла. Матди ярдәмнән тыш яшьләр фронтка җылы, изге теләкләр язылган хатлар һәм рәсемнәр дә җибәреп торалар. Бүген 3нче сыйныф укучылары үзләренең сәламнәрен юлладылар. Хәрбиләргә ярдәм җыю буенча акциялар монда даими үткәрелә. 9нчы мәктәп укучылары, 6нчы һәм 7нче микрорайон җирле үзидарә рәисләре һәм игелекле йөрәкләр волонтерлары төркеме белән тыгыз хезмәттәшлек итәләр. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Җаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. НТР игълан иткән видеороликлар бәйгесендә катнаш һәм Айли кондитер кибетеннән тәмле торт ут. Конкурс шартлары бигоди класс белән бергә укытучыгызны котлап Reels яки Shorts форматында видео яздырыгыз. Аны безнең Telegram каналдагы постка җибәрегез. Җиңүче лайклар саны буенча билгеләнәчәк. Конкурска йомгак иртәгә ясалачак. Бәхетегезне қолдан ычкындырмагыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Tatar Life аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Исән, имин булыгыз.